Москве уже как бы разрешили, шуңа күрә, скорее всего, бездә дә башланыр инде. Ваши любимые певцы российские и мировые. Мне нравится Бейонсе, как поет, круто поет. Потом из русских многих я слушаю, практически всех трендовых артистов люблю слушать. Потом, ну, как вокалист больше всего нравится, наверное, Чумаков. Потом Рауф энд Файк. В последнее время начал слушать. Многих слушаю. Джонни тоже слушаю. Хараткей сәлам. Улым, әйдә волейбол уйныйбыз, останьте жить, когда время придет. Я в деревне, да. Сәлам. Спасибо, поправляйся, отключаюсь, будем слушать твои песни. Спасибо, я очень рад, когда выйдет песня от Канберга на русском также. Мне даже, если, на самом деле мне даже стыдно выпускать на русском варианте, потому что у меня такой акцент там сильный. Мой Маша. Она не собирается петь тоже, я лежу с тобой дуэтом. Она пару раз попела, ей не понравилось, она очень сильно стесняется. С кем с российскими певцами? О, ну интересный вопрос. Даже не знаю, честно. Да я бы, не знаю, со всеми, наверное, перепел бы там. Flower. Сезнең командага җырчы булып керергә буламы? Җырчылар әйбәт җырласаң, конечно. Мунча яратам, нык итеп. Эльза, привет. Привет, привет. Кем мунча яратмый микән? Мин яратам, обожаю мунчаны. Хәзер себеркеләр свежий теге. Зарубежный красавец, твой идеал девушки. Мне из наших российских нравится этот Диана Пожарская. Давай дуэт с Анваром. С удовольствием решат. Вам рәхмәт, спасибо вам. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Соловей природа постаралась. И родителям спасибо. Уфа, привет. У нас 400 человек. Ночью никто не спит. Уфа, сәлам. Не знаю, что-то мокрота какая-то. Гөлназка чыккач нинди уйлар. Очень рад за них, молодцы. Сәлам, сәлам. Миннек себерке урам себерә. Пойду песня. Понес Чермишан. Болейте, доброй ночи, приятных сновидений. Рәхмәт сезгә, спасибо огромное. Вот. Не болей. Что бы вы хотели видеть в минем инстаграмда побольше? Ну, чтоб я вам показал. Чай пей с лимоном. Обязательно. Мне такое ощущение, что уже инстаграмда показывать нечего, все одно и то же, однообразие булгач, неохота ничего снимать, работать на это. Был я за тебя же, Гульназ, должна была выйти. Но должна была быть Значит, не должна была. Сәлам Питердан, бик шыпырт сөйләшәсез или мин чукарак инде. Меня концерт песни «Утыз будет в сети». Скорее всего, будет. Сәлам. Без сезне бик икебез синхронно тамак кырып утырабыз. Ясно. Ясно, распевки. Да, әкренләп Казанга барып, начну распеваться, тегесе монсы. Гүлия Бафина. Привет, Гулька. Хәлләр яхшы, как проводите время и побольше спорт. Да, каждый день бегаю, сегодня 8 километров пробежался. Сәлам, брат, терелеп беттеңме? Әйе, брат, давай. Әкренләп терелә башладым, волейбол турында уйлый башладым. Шуңа күрә, скорее всего, терелгәнмендер, Инстаграмга куйгала. Природа да җырлай. Инстаграм куйгала хәл. Инстаграмда куйгыз һәрвакыт актуаль булачак. Оказывается, сейчас Гульнас их не пугала разница в 10 лет, плюс ей не было 18 лет. А я так-то не пугала, все нормально было. Вас с Альей хотим видеть. Деревни ваши, просторы ваши, пошли. Здорово, покажите. Хорошо. Та һаман да җырларыгыз барлыкка килмәде, бер югалган иде бит. Нишләп, вроде бар бит анда бөтенесе дә. Ришат абый, хәлләр ничек, сез Карамалдамы? Әйе. Тебе на удовольствие, рәхмәт, бигрәк чибәр инде үзегез, рәхмәт. Побольше сторис с речек, улиц, лет. Вот. Хорошо. Буду знать. Пока на родине снимите клип авылым. Вот на самом деле про деревню песня. Вот я банальщины не люблю, одно и то же снимать тоже неохота, шуңа күрә. Как бы ни возьмись за клип в деревне, все равно как будто не повторяешься. Что не гуляете по ночной деревне. Все ваша жизнь необычна. Алла бирсә, иртәгә кич белән вместе выйдем на улицу. Ждем, когда на марафоне вас увидим. Нәрсә белән авырттың? Салкын тиде, кондиционер вроде бы. Бәреп алырбыз. Давай, абынкәш. С удовольствием, хоть хәзер үк менә әйдә. Что нового сделали или открыли для себя время пандемии? Ой, я отдохнул для себя. Давно хотел отдохнуть, поработал с песнями, плодотворно поработал, потом приехал в деревню, сейчас отдыхаю с родителями. Этеңне алып киттеләрме? Юк шул, алып китмәделәр. Интектерәсе килми. Этне мәңге туйдыртмый. Юк, авыл туйдыртмый да, конечно, но не яшьләр юк авылда, шунысы күңелсез. Сәлам, адаш. Сәлам, давай Москву с концерт. Нинди җырлар иҗат итәсез? Күп җырлар, яңа җырлар эшләдек. Баянга да яздырдык җырлар, мондый да җырлар, дәртле җырлар да. Сеңлем әйбәт, Аллага шөкер, рәхмәт, качество әйбәт түгел. Сәлам с Лениногорска. Минем белмим, 4G тора монда. Лениногорск, привет. Я далеко от вас. Моя мама оттуда родом. Хмерова даже, не знаю. Котладыңмы Гөлназны? Юк, котламадым. Галия сезнең кырда. Миндә Гөлназның номеры юк. Юк, Галия минем кырда түгел. Гөлназың да кияүгә чыкты бит. Аллага шөкер, молодец. Это правда. Алла. Я вообще, даже если буду признаваться, то это будет не концерт и не публично. 5G. Авылда это саф һава, җанга тынычлык. Деревня Акбасар далеко от Кармалов? Да нет, недалеко на самом деле. Чигез. Короче, Гөлназ, безне барыбызны да бер зур нәрсә Урал машинасына тиеделәр дә и еракка еракка плот белән төшереп калдырдылар да, и без шул плотта агып төштек дуслар белән. Квартира үзеңнекеме? Әйе. Чуть просто, но так, чтобы зашло. Иссык-Куль. Лежит такой жених завидный. Потом раз и как и Гульнас никах. Вот офигеть. Татарстанда яңгыр, Башкортстанда яңгырмы, көннәр ничек? Әйдәгез, мин сезгә әзрәк погоданы күрсәтәм. Хатада. Ничего соң салкын тимәсен. Хәзер. Василий Фаттахов. Василий Фаттахов шикарный.